Hayırlı erте, efirde Tataristan yoңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова бүгінгі шығарылышта. Татарстан Milli Kitapxanasында Ulug' kitap күргәзмәсе ачылды. Анда уникаль Коръән китаплары тәкъдим ителде. Нәфис сүз осталарының татар сүзе конкурсына йомгак ясалды. Быел анда рекордлы санда кеше катнашкан. Мәктәп укучыларының җәйге каникуллары башланды. Лагерьларда, мәктәпләрдә балаларның җәйге ялы ничек оештырыла? Россия Федерациясы Именлек Советы секретаря Николай Патрушев Россия Федерациясы президентының Идел буе федераль округындағы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров һәм Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Тәтеш районында булдылар. Тәтеш кадетлар мәктәбен карадылар. 2003 елда ачылган уку йортында 130 укучы белем ала. Биредә белем алу өчен уңайлы шартлар тудырылган. Кунаклар Тәтештә Казан вертолет төзү заводының филиалы эшчәнлеге белән танышты. Ул барлык модификациядәге очкычларга комплектлаучы детальләр җитештерә, соңгы елларда предприятиенең куәте 4 тапкырга арткан. Цехны заманчалаштыру дәвам итә. Кунаклар Бакырча авылындагы социаль көнкүреш объектларын карап, югары бәя бирделәр. 200дән артык кеше яшәгән торак пунктында яңа фельдшер-акушерлык пункты, заманча мәдәният йорты, фитнес үзәге, башка социаль объектлар төзелгән. Республикада беренче тапкыр ата-ана фидакарлыгы медальләрен тапшыру тантанасы узды. Әлеге зур бүлеккә күп бала тәрбияләп үстергән 5 гаилә лаек булды. Бүлекләнүчеләр арасында Саба, Баулы районнарыннан 9 бала үстергән Сәгыйтовлар һәм Фарваевлар гаиләсе дә бар. Аларга медальләрне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов тапшырды. Үрнәк гаиләләрне котлады. Нәкъ менә ишле гаиләдә балалар кичкенәдән намуслы һәм гадел булырга, эш яратыр һәм өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәнеп үсә. Зур һәм тату гаиләдә балалар бер-берсен әтрәк булып үсәләр. Башка темаларга күчәбез. Татарстаннан 12-нче гуманитар ярдәм рейсы Украинаның азат ителгән территорияләрендә яшәүчеләргә ярдәмгә кузгалды. Фурдагы әйберләр республика предприятиеләре тарафыннан җыелган. Умартачылар гына да 4 тонна бал җибәргән. Татлы һәм файдалы продукт махсус савытларга төрелгән. Моннан тыш традицион азык-төлек җыелмалары, ярмалар, консервлар, чәк-чәк, шәхси гигиена чаралары, көнкүреш химиясе җыелмасы, урын-җир әйберләре дә бар. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концертлар залында татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе халыкара бәйгесе җиңүчеләренең исемнәре аталды. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концертлар залында татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе халыкара бәйгесенең гала концерты узды. Концертта җиңүчеләрнең исемнәре игълан ителде һәм нәфис сүз осталарына бүләкләр тапшырылды. Әлеге чарага без әлбәттә төрле юнәлешләр бирдек. Әйтик, балалар арасында 0 яшьтән 10 яшькә кадәр, 10 яшьтән 17 яшькә кадәр һәм 17 яшьтән шиксез дип атадык инде без аны. Быел шиксезләр арасында 102 яшьлек безнең өлкән абый катнашты. Ул катнашты гаилә тармагында. Гаилә шигъри гаилә дигән безнең тармак бар иде. Ул шунда катнашты. Һәм әйтергә кирәк, иң яшь безнең катнашучыбыз, ул да булса яшьтә 3 айлык бала. Быел катнашчыларга яңа таләпләр куелды. Мәсәлән, Муса Җәлилнең вахшат шигырен 5-6 яшьлек бала ничек сөйләсен инде. Ул аны аңламый да, әлбәттә, сәнгатьле итеп җиренә җиткерә дә алмый. Менә шушындый кимчелекләрне әйтеп җибәргән идек. Быел шуларның күбесен истә тотканнар һәм инде репертуар сайлауда яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып эш иткәннәр. Быелгы бәйгедә бер яңа номинация булды. Ул да булса, кешеләр үзләре язган әсәрләрне әзерләп килгәннәр иде. Профессиональ шагыйрьләр дә катнаштылар. Алар әлбәттә инде бик югары нәтиҗәләр күрсәттеләр.
Татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның татар сүзе халыкара бәйгесе 2нче тапкыр үткәрелә. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе оештыра. Бу безнең иң уңышлы, иң отышлы проектларның берсе. Дөрес, безнең проектларыбыз бик күп. Андай конкурслар, бәйге, грантлар да, мәгълүмат чаралары белән дә безнең уртак проектларыбыз бик күп. Ләкин милләттәшләребезне менә шушы вакыйгага күпләп тартып кертә торган һәм икенче яктан караганда телебезнең әдәби матурлыгын, чынбарлыгы белән халыкка җиткерә ала торган менә бу иң зур бәйге. Балаларның чыгышларын карар өчен кешеләр хәтта Мәскәүдән килгән. Диләфрүзгә дүркә куйдык. Әле хәзер анда килдек инде Диләфрүзгә дүркәне куйгач махсус татар сүзенә. Ни өчен махсус әйтәм? Потому что чөнки бездә Мәскәүдә сездән күреп ирәнделәр ак бүре дигән. Ак бүре шушы кечкенә балалар өчен. Аларга дәресләр өйрәтәбез. Аларның Дом Асадуллада булулары безгә бик сөенечле, бик куанычлы хәл. Барлык номинацияләрдә дә катнашчыларның яше шикләнмәгән. Жюри актерлык осталыгына, дикциягә, костюмга, реквизитка, музыкаль бизәлешкә бәя бирде. Ә әти-әниләр балаларның җиңүләре өчен бар көчләрен бирде. Беренче чыгыш өчен әлбәттә борчылдык. Без узган ел аны абыйсы катнашып татар сүзендә җиңү яулады. Без рәхмәтлебез үзебезнең укытучыбызга, Валия Амировна, ул 7 баланы менә җиңү нәтиҗәсен алып килде. Без рәхмәтле без Балташ районыннан катнашырга килдек бүген дә кызыбыз белән. Әлбәттә барсына да әзерләргә кирәк, сәхнә осталыгына да, тел ягыннан да барлай такында камил булырга тиеш иде. Мине әзерләделәр әни һәм минем укытучылар. Мин бүген монда Зәки Нури, аның шигырен 22 июнь сөйли. Монда катнашу бик кызык. Чөнки монда бик күп талантлы балалар һәм профессиональ артистлар. Бәйгегә сентябрь аеннан 15 декабрьгә кадәр барлыгы 3557 видеоязма кабул ителгән. Әлеге эшләр арасыннан икенче турга 310 катнашчы сайлап алынган. Шуларның 40-ы җиңүче булган. Искәндәр Гыймалдинов, Алексей Куликов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Милли китапханәсендә олуг китап күргәзмәсе ачылды. Анда халыкка уникаль Коръән китаплары тәкъдим ителде. Ул Идел буе Булгарында ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулуга багышлана. Үзенчәлекле күргәзмәне Ләлә Зәйнуллина күреп кайтты. Этот список Корана интересен тем, что он принадлежал небезызвестному в Казани Исмаилу доктору Усманову. Бу 17-нче гасырдан сакланып килгән Коръән. Кулъязма Госман империясында булдырылган. Шырпы тартмасы зурлыгындагы Коръән 1690 елда дөнья күргән. Ул махсус тартмада саклана. Татарстан Милли китапханәсендә мөселман дөньясында беренче 1804 елда Казанда басылган Коръәндә саклана. Ул 30 өлештән тора. Безнең рәссамыбыз һәм скульпторыбыз Бакый Урманчы милкендә булган һәм ул шушы Госманлы төрек телендә төзелгән тәфсиргә үзенең аңлатмаларын, кайбер аңлашылмаган сүзләрнең тәрҗемәләрен язган. Экспонатлар арасында Финляндия татары Хәсән Хамидулла ярдәме белән басылган Коръән бар. Кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә Коръән коллекциясе 1996 елда оеша. Бүгенге көндә Милли китапханәдә Коръәннең гарәп, фарсы, башкорт, төрек һәм башка телләрдә 300 дән артык төре бар. Госманлы Төркиясендә, анда Урта Азияда, Бухара әмирлекләрендә, Хақан, Хива әмирлекләрендә кулъязма китапны тудыру өчен махсус каллиграфлар мәктәпләре булган. Алар фақат шуның белән генә көн күреп үзенең тамагын туйдыра торган булсалар, безнең җирлектә андый мәктәпләр булмаган каллиграфлар. Безнең өчен барыбер иң кадерлесе менә булса безнеке. Чөнки аның менә башлангыч сүрәләре, Фатиха сүрәсе белән Бакара сүрәсенең бизәлеше дә безгә татарлар өчен бик якын. Күргәзмә ачылышында Коръән бастыруның заманча алымнары да тәкъдим ителде. Бүгенге көндә безнең өчен иң мөһиме Коръәннең
мәгънәсен тәрҗемә итү түгел, анда авыр катлаулы шушы илаһи проблемаларга аңлатма бирү кирәк. Күргәзмәдә Коръән тәфсирләре һәм хәзерге заман рәссамнар эшләреннән торган хезмәтләр дә бар. Dünya күләм танылганда да безнең Казан басмасы. Ул бик күп тапкырлар басылган, төрле форматта басылган әйтик. Менә төрле җирләрдә сакланган. Бу безнең мирас. Бу мирас өчен без бүген көнгә белән генә түгел, киләчәккә, кыямәткә хәле бу сакланырга тиеш һәм халкыбызга, милләтебезгә файда китерә торганнан булып, шушы юлдан без барырга тиеш булабыз иншалла. Коръән коллекциясын җыю бүгенге көндә дә актив рәвештә дәвам итә. Олуг китап күргәзмәсе август азагына кадәр эшли. Ләлә Зайнуллина, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Җәйнең беренче көнендә халыкара балаларны яклау көне билгеләп үтелә. Шул уңайдан Татарстан Республикасында бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волонец гаммәви чаралар аша яшь дусларга барлык башлангычларда уңышлар, күңелле каникуллар, яңа дуслар, бәхет, шатлык һәм сәламәтлек телим дип котлавын җиткергән иде. Бәйрәм көнендә республика күләмендә балалар өчен һәм балалар катнашында бик күп чаралар узды. Шуларның берсеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Балаларны яклау көнендә Татарстан Республикасының Милли музеенда һәр вакыт үзенчәлекле проект уйлап чыгаралар. Бүген дә биредә экскурсоводлар, мәктәп укучылары. Бәйрәм белән балалар! Бәйрәм чарасы музей яңа мөмкинлекләр мәйданчыгы дип исемләнгән проектның башлангычы 18-нче гимназия укучылары каршында экскурсоводларга хас осталык белән Руфина Миннәхмәтова сөйли. Мин балаларга татар әй турында сөйләдем. Аларга бик ошады. Ике атна элек үк кайсы экспозиция турында сөйлисен биргә килеп балалар үзләре сайлаган. Әлбәттә, укытучылары ярдәме дә зур. Балаларның сөйләү осталыгын бик югары бәяләде музей билгече. Балалар бик матур теләп катнашалар, бик җаваплылар. Укытучылары да бик ярдәм итте. Беренче тапкырга без инде үзебезнең музейның дуслары булган мәктәпләрне хезмәттәшлек иткән мәктәпләрне җәлеп иттек. Балаларның әз генә булса да тәҗрибәләре бар. Мәктәп музейларында эшләгән балалар алар инде экскурсия үткәрә беләләр, ләкин безнең милли музейда алар беренче тапкыр, бу алар өчен инде зур шундый җаваплы эш. Төрле халыкларның милли мәдәни тарихына багышланган күргәзмәләрдән тыш укучылар тарихи шәхесләрне дә сайлаган. 12-нче кызлар гимназиясе укучылары Фатиха Аитова турында сөйләде. Безнең гимназиядә күп кенә музейлар бар, һәм без шушы гимназиядә балаларны экскурсиялар үткәрергә һәм дәресләр алып барырга өйрәтәбез. Музей яңа мөмкинлекләр мәйданчыгы проектында катнашкан укучыларның күбесе мәктәп карамагында ачылган музейларда да экскурсия үткәрә. Кайбер гимназияләрдә яшь экскурсоводлар түгәрәк эшли. Бу исә гимназия һәм музейлар арасында даими багланыш бар дигән сүз. Димәк, мондый тәрбияви чаралар бәйрәм көне белән генә шикләнми. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Бию үз-үзеңне күрсәтү, хис-тойгыларны тамашачыларга тапшыру сәнгате. Биюче хәрәкәтне генә күрсәтми, ул тамашачыга бер сүз дә ишеттермичә тарихны аңлатып сөйли. Казаныбызның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары мәктәпләре бию коллективлары барысы да Крылья Советов паркына бию фестиваленә җыелды. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Ленар Гыйззәтуллин видеоязмасында. Талантлы балаларның иҗади потенциалын тормышка ашыруда ярдәм итү максатыннан инде традициягә әйләнеп баручы балалар бию фестивале быел да оешты. Күптән түгел генә авиатөзелеш районының Крылья Советов ял итү паркы берничә йөзләгән балаларны үз канаты астына җыйды. Сегодня, в завершении учебного года, в такой яркое летнюю солнечную погоду. Бүген уку тәмамланганнан соң кояшлы табигать кочагында матур бәйрәм оештырырга уйладык. Бию бәйрәме. Бию ул югары сәнгать. Аны һәркем ярата, үзенә якын итә. Һәркемнең биесе килә, үз мөмкинлегеннән чыгып әлбәттә. Без оештыручылар ул мөмкинлекне бирергә тырышабыз. Әлеге фестиваль башкалабызның Крылья Советов ял паркында уза һәм форсаттан файдаланып,
район җитәкчелегенә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Баланың дәрестән соң вакытын дөрес һәм файдалы үткәрү һәрберебезне борчый торган мәсьәлә. Әлеге вакыт арасын дөрес оештырырга һәрбер уку учреждениесе бурычлы. Класстан тыш эшләр дәрес кысаларына бикләнмәгән, әмма шул ук вакытта балаларның белемен дә, зиһенен дә үстерә торган, аларның гамәли шөгыльләренә, зәвыкларына, сәләт мөмкинлекләренә уңай тәэсир иткән тәрбия сәгатьләре. Мәктәптән тыш эшләрнең бер төре нәкъ менә бию дәресләре инде. Балаларның биюгә теләкләре зур. Бер-берсеннән күреп, бераз көнләшеп тә алар бию түгәрәкләренә теләп йөриләр. Аның төп максаты да бию үткәреләчәк бәйрәмгә, кичәгә яисә конкурска дип әзерләнә. Яңа Савин һәм Авиатөзелеш районы шундый чараны үткәрәбез дигәч, Арано тарафыннан үткәрелгән шу чарага без 155-нче гимназиядан шатланышып шушы чарада ел сайын катнашабыз һәм балаларга бик күңелле матур табигать кышагында мәктәп кысаларыннан чыгып шундый матур җирдә чыгыш ясавыбыз безгә бик күңелле, бик шат, бик ошый безгә. Без хореографлар бер-беребез белән тәҗрибә белән туплашабыз һәм балалар да башка коллективларның чыгышларын карап, үзләрен киләчәк уку елында тагы да күтәренке күңел белән шатланышып, тагы да түгәрәккә тырышып йөри башладылар дигән өметтә калабыз. Һәрберсе үзенчәлекле, үзләренчә аерылып тора. Исемнәре белән дисеңме, әллә инде бию төре белән дисеңме, костюмнары, үзләрен тотышларымы, бию киләреме, барысы да төрле. Виктория, Индиго, Сөембикә, Йолдызлык, Сказка, Силуэт һәм башкалар. Эш сәгатьлек тамаша. Балалар бии, тырышалар, шатланалар. Әти-әниләр кул чаба, ә җитәкчеләр сынала. По окончанию учебного года мы все ждем праздника. Әлбәттә, без бу көнне бик сагынып көтеп алабыз. Бик күп коллективлар җыела, ел тәмамлануга йомгак ясыйбыз. Бу безнең яраткан фестивалебез. Һәр елны оештырырга тырышабыз. Балалар шатлана, аларга карап без сөенәбез. Без хореографлар очрашабыз, аралашабыз, үзебезнең уңышларыбыз белән уртаклашабыз. Беләсезме, бу ярату, биюгә мәхәббәт. Алдагы елларда да шулай шатланырга насыйп булсын иде. Бию түгәрәге, ул бию өйрәнү белән генә шикләнеп кала алмый. Ул зур иҗади эш, күмәк эш. Максат та бит биючеләр әзерләү түгел, ә музыка, бию хәрәкәтләре аша үзеңнең иҗади сәләтеңне күрсәтү, биюдән зур канәгатьлек алып, физик һәм психик киеренкелекне бетерү. Алга таба да зур иҗади уңышлар, биек үрләр юлдаш булсын сезгә. Фәннур Хәсәнов, Ленар Гыйзатуллин, Татарстан яңалыклары. Республиканың Яшьләр эшләре министрлыгында балалар лагерьларына юлламаларның шактый кыйммәтләнүе турындагы яңалыкны җиткерделәр. Бу сезонда балалар өчен җәйге ял бәясе 15-17% арткан. Министрлыкта бәяләр арту азык-төлек продуктлары һәм торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләре кыйммәтләнүгә бәйле. Министрлыкта лагерь җитәкчелегенә тәрбия һәм белем бирү эшләренә бәяләрне арттырмау үтенече белән мөрәҗәгать иттеләр. Искәртеп узабыз, Татарстанда кэшбэк системасы эшли. Ата-аналар юллама бәясенең 50%-на кадәр мир системасы аша ял иткән вакытта 20 000 сумнан да артмаган акчаны кире кайтара ала. Лагерьләрдә, мәктәпләрдә балаларның җәйге ялы ничек оештырыла? Иминлекне тәэмин итү чаралары ничек үтәлә? Түләүсез яки ташламалы юлламалардан кемнәр файдалана? Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфиры шушы һәм балаларның ялын оештыруга бәйле башка четерекле мәсьәләләргә багышланды. Татарстан Дәүләт Советының мәрхәмәт хатын-кызлар депутатлар төркеме җитәкчесе Алсу Нәбиева тыңлаучыларны борчыган сорауларга да җавап бирде. Студия кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Алсу Рөстәмовна, хәерле иртә. Хәерле иртәләр, исәнмесез? Балаларның җәйге ялын оештыруда депутатлар нинди булышлык күрсәтә? Безнең депутатларыбыз бу эштә бик актив катнашалар. Депутатлык контроле мәсьәләсе буенча без һәрбер лагерьга чыгып, балаларның яшәү шартларын җәйкене, тәрбия шартларын, Роспотребнадзор критерийларына лагерьлар ничек буйсыналар, шул мәсьәләләрне тикшерәбез әлбәттә. Һәм инде менә бу җәй ялы башланыр алдыннан
тарафынан безнең депутатларыбыз кайнар линияны оештырдылар региональ җәмгыять кабул итү пунктында һәм шушы мәсьәлә буенча ата-аналар тарафыннан күп кенә сораулар килде безгә. Балалар лагерен ничек сайлап була, алар турында кая мәгълүмат алырга. Безнең яшьләр министрлыгы да чыгыш ясады шушы кайнар линияда. Яшьләр министрлыгына буйсынган Лето җәмгыяте бар һәм ул инде оператор була, җәйге ялның операторы шушы министрлык тарафыннан операторның сайтына кирип, сез реестрны карый аласыз. Шушы реестрда лагерьлар билгеләнгән. Быел 1600-дән күбрәк лагерь катнаша безнең программада. Шушы лагерьлар Роспотребнадзор критерийларына да буйсыналар һәм инде мәгариф министрлыгы тарафыннан да бөтен методик яктан бөтен биргән тәкъдимнәрне карап программалар әзерләделәр, тәрбия программалары, җәйге ял итү программалары һәм бөтен ата-ана кызыксына ала. Һәм инде без мәгълүмат та бирдек. Быел 2нче ел инде безнең кэшбэк программасы эшли. Һәрбер ата-ана баласын лагерьга җибәргән путевканың 50% бәясен кире ала. Моның өчен мир картасы белән түләргә кирәк. Шушы путевка өчен мир путешествий РФ дигән сайтка кирип путевкаларны да карый аласыз. Һәм инде менә бу бөтен мәсьәләләр, кэшбэк мәсьәләләре буенча Лето сайтында, операторында, яшьләр министрлыгы операторында бөтен мәгълүматны ала аласыз. Быел лагерьләрдә күпме бала ял итә? Түләүсез яки ташламалы юлламалар кемнәргә бирелә? Безнең 42 мең путевка бар бушлай бирелгән. Анда төрле авыр хәлдә калган балалар өчен каралган шушы путевкалар. Менә ул путевкаларны безнең шушы яшьләр министрлыгы аша алып була. Бөтен социаль яктан ярдәм ителгән группалар каралган. Анда ятим балалар мәсьәләләре, авыр хәлдә калган балалар группалары да бар. Менә анда кирип сез шушы гариза формаларын тутырып, шушы сорауларга җавап ала аласыз. Ялны оештыруда шәхси компанияләрдән дә тәкъдимнәр күп, аларга карата нинди таләпләр куела? Әйткәнемчә, менә сез шушы реестрда карый аласыз, шушы реестрга кертелгән һәрбер лагерьләр, алар бөтен критерийларга буйсыналар. Әгәр инде ул реестрга эләкмәгән икән, ул лагерь, анда балагызны җибәрергә тырышмагыз. Мәктәп лагерьләрендә нәрсәләргә өстенлек бирелә? Мәктәп лагерьлары безнең бик зур күләмдә эш алып баралар. Мәктәп лагерьлары сез беләсез бит инде бала көндез бара, кич белән өенә кайта. Монда инде без аны ял дип әйтә алмыйбыз. Монда тәрбия эше бара шушы лагерьларда. Анда бик зур программалар әзерләнгән мәктәп администрациясе тарафыннан һәм муниципаль районнар тарафыннан. Бу да инде 900-гә якын шундый лагерь бар безнең. Алар бик актив рәвештә эшлиләр. Алсу Рөстәмовна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан Дәүләт Советының мәрхәмәт хатын-кызлар депутатлар төркеме җитәкчесе Алсу Нәбиева белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау-сәламәт булыгыз.